Зигмунд Керн, 22 май 1875 ел, Дрезден. Мария Штайнер, 1895 ел, Германия. Йозеф Штайнер, 1893 ел, Берлин. Рут Боланд, 1916 ел, Вюрцбург. Паспортларыбызды тартып алдылар да, илдән сөрделәр. Әгәр дә анда калган булсак, безне рәшәткә артына ябып куйган булырлар иде. Инде төрмәгә эләгү язган икән. Ул чагында Германия караганда башка берәр ил төрмәсенә эләгү күпкә хәерлерәк. Әйе, шактый гомер узды, ләкин берсе дә онытылмый, барысы да хәтердә. Монда. Я, утыр, Силан, синең әле үсәсең бар. Минем белән аерылышырга тиеш иде кебек тоела. Шул вакытта ул Германияга кабат әйләнеп кайтыр иде. Син шуны телисеңме? Юк, минем өчен түгел, аның өчен әйтүем. Барысына да мин гаепле бит улым. Әгәр дә ул минем хатыным булмаса, ул монда кабат әйләнеп кайта алачак. Монда гаепле кеше мин бит. Сине ватансыз калдыруда да мин гаепле, улым. Син аңлыйсыңмы шуны, улым? Әткәй. Соң булар юк бар нәрсәләр бит. Әткәй, барысы да юк бар нәрсәләр. Әткәй. Булдыра алмыйм. Минем андый хокукларым юк. Бар! Сез бит мине икенче кат сорап алуга шакырта аласыз. Хатыным белән күрешкәндә миңа рөхсәт бирә аласыз. Аның белән сөйләшкәндә кемне дә булса, сакка куеп үзегезгә кирәк булган мәгълүматны белүне максат итеп куя аласыз. Шәфкать туташыбызны сөйләшкәндә тыңлап торалар. Ул сезнең ышанычлы кешегез. Ләкин Аны чәлешкеле урман һич куркытмаган. Ул бар киртәләрне үтеп, патша кызы йоклаган сарайга кергән. Егет кызның матурлыгын күреп, таң калган һәм гүзәлкәйне сак кына үбеп алган. Менә